тәмле. Оператор дұрыс ясалады. Но ул бик тәмле. Шикәрне шыққанын күтәбез. Бүгін бізде Шаян ТВ каналында ең тәмле распаковка. Чөнки бүгін бізде қонақта баллы мамык аппараты. Әлгі аппарат ярдәмендә балалар үзләре баллы мамык ясый алалар. Әйдәгез тикшереп карыйк. Киттек. Тиздерәк ачабыз. Комплектта безнең инструкция гадәттәгечә. Әлегә без аны алып куябыз. Үзе аппарат ул бик балалар өчен бик авыр. Һәм менә шундый үлчәү кашыгы. Һәм таяклар. Бу зур колонкага охшаган волына. Бу Барби теге инопланетяннарның летающий тарелка, менә шундый летающий тарелка букнамда кнопкасы бар. Менә бу бер фризбига охшаган. Җыябыз. Бу аппарат урынында туру өчен менә шундый производительләрне шундый әйберләр ясаган. Ябышкаклар. Ул була шикелле. Хәзер 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Аппаратның бөтен җиһазлары сезнең каршыгызда. Менә бу бер чаша дип атала. Без аны алдан юдык. Аннары менә шундый әйберләр. Без аларның бөтенесен юдык. Ләкин аппаратны җумадык. Аны юырга ярамый. Чөнки ул ватыла. Булды, бөтен аппарат җыелды. Әлеге аппаратны җыю бик җиңел. Бу аппаратны олылар да, балалар да җыя алалар. Тышында да язылган 6+. Инструкцияны карап чыгабыз, кабызабыз. Һәм башта 2-4 минут бу аппаратка җылынырга кирәк. Руслан, поснимите. 2-3 минутта безнең аппарат җылынды. Һәм без иң кызык өлешенә күчәбез. Шикәр комын ачабыз. Дуслар, бөтен бүлмәне шикәр белән тутырмас өчен без аны шундый савытка, стаканчыкка салдык. Инструкцияда язылган, безгә хәзер бу аппарат җылгачтын, аны сүндереп шикәр салырга кирәк. Шикәрне салдык, кабызабыз. Şekerine şıkkadın kütemiz. Mama ışıgamsın mı? Oy. Bol progress. Bitti bulay. Birinci test drive tamam. Bu nedir işlepege uşagan. Min malay kibik. Üzüm aşım. Kaynar bik tәмле. Һәм бер өлеше каты, чөнки оператор дөрес ясалады. Но ул бик тәмле. Хәзер тагын бер нәрсәбез. Күп каталардан соң без аңладык, менә бу таякны шулай тотырга кирәк. Бу аппарат миңа бик ошады. Чөнки тәмле баллы мамык бик тәмле, ул бик ак. Иң мөһиме, мин аны бушка ясадым. Сез лайк куйгыз, мин киттем баллы мамыкны тагын да күбрәк ясарга. Һәм бу видео астында 2000 лайк җыелса, мин үз чәчемне мондай төскә буйым. Язылырга онытмагыз. Хуш!